Kitap alamda min байлығына тілнің sıqlanam. Kitapқа бит бүтін тұрмыш сыйған, бүтін dünya анда топланған. Kullarıma kitap alıp okuyayım, şundan lezzetlerek nerse var. Min edebi marafonçı bugün, yaşasınlar menge kitaplar. Tuğan tilde kitap okuları, sihat bire tenge көңілге. Яхшы гадәт сеңеп калды миңа, kitap okuyayım менә бүген дә. Кулларыма kitap alıp okuyayım, şundan lezzetlerek нәрсе бар. Min edebi marafonçı bugün, yaşasınlar menge kitaplar. 2025 жылның 11 августында Апас районында, Апас жерлегендә әдәби сабантойы үткәрелде. Әдәби сабантойы булгач инде әдәби көрәш була һәм әдәби көрәшнең җиңүчесе дә быел Татарстаннан булмады, Санкт-Петербург шәһәреннән булды. Әлеге ханым ул тумышы белән Мамадыш районыннан, инде ничә ел Петербургта яши, әмма ләкин Петербург шәһәрендә Татарстаннан читтә яшәсә дә үз туган телен камил белү дәрәҗәсендә үзенең осталыгын күрсәтте һәм инде әдәби көрәш бәйгесендә җиңеп чыкты. Әдәби сабантуе дигән чагында без элегрәк әдәби марафончыларның финал тантанасын үткәрә идек Пирамидада, Уникста һәм башка безнең башта 30 кешедән башланып киткән әлеге проект хәзер ул меңләгән кешене берләштерә. 1260 кеше финалга чыкты быел 22-нче, 23-нче, 24-нче әдәби марафоннар нәтиҗәсендә. Шулай ук без авылым гүзәллеге дигән бәйгенең форматын быел тагын да камилләштереп яхшы итеп үткәрдек. 90 катнашырга теләк белдерүче бар иде, 70 финалист булды. Һәм без әлеге әдәби сабантуенда шулай ук авылым гүзәллеге бәйгесендә чыгыш ясаган, катнашкан, онлайн проектта катнашкан һәм үзенең туган ягының гүзәллеге, аның тарихы, анда шәхесләр, эшмәкәрләр, укытучылар һәм менә авылын төрле яктан ачып, аны үз туган авылын, татар авылларын популярлаштыруда өлеш керткән шәхесләрне без инде менә шундый әдәби сабантуй форматында кысаларында бүләкләдек. Әлеге чара Татарстан Язучылар берлеге белән берлектә үткәрелә инде ничә еллар рәттән. Без кулга кул тотышып әдәби көрәшендә үткәрәбез. Язучылар, безнең дистәләгән язучылар килә. Әдәби сабантуенда безнең сабантуе гына түгел, әдәби сабантуе. Шуңа күрә ул язучыларсыз берничек тә үтә алмый. Анда безнең быел 3 нәшрият килде. Күңел теләгән китапны сатып алырга, шунда аның язучысы тора, шуның янына язучысы барып автографын алырга, язучы белән фотога төшәргә, селфи төшәргә мөмкинлек бөтенесе дә булдырылды. Бик күп кешеләр моннан файдаландылар. Әдәби көрәш булган вакытта да кем сәнгатьле итеп сөйли, кем үзенең төбәгеннән чыккан язучыны, шагыйрьне, драматургны, ягъни үз якташ язучысын яхшы камил белә. Менә буларны билгеләүдә дә язучылар шулай билгели. Быел әдәби сабантуеның баш казые Рабит Батулла булды. Күп еллар тәмамында Аркаил абый Зайдулла. Әлеге язучылар арасында иң төп казый сыйфатын башкарды. Шулай безнең Эсер апа Исламова, Газинур Марат, Йолдыз апа, Факил абый Сафин һәм башка менә язучылар, шәхесләр, алар безгә китап укучыларга да юнәлеш бирәләр. Һәм әлбәттә язучыларга якынрак булгач, күп кенә китап укучыларының шулай ук илһам чыганаклары ачыла, талантлары ачыла һәм яшьләр арасында юрыша шигырь яза башлаган, әсәр яза башлаган шәхесләр яшьтән үк үсеп килә башлыйлар. Һәм без менә нәкъ шушындый язучылар, яшь язучылар өчен мәйданчык булдырдык һәм инде әлеге мәйданчык ул Миллион татар журналы. Без Миллион татар журналының 5-нче санын быел нәшер иттек. Шулай ук бик күп кенә инде партнерларыбыз, язучылар берлеге һәм шундый теләктәшлек белдергән кешеләрнең ярдәме белән һәм журналны алырга теләүчеләрнең үзләренең шундый безнең китап укучыларыбыз, журнал укучыларыбызның ярдәме белән бөтен нәрсә оештырылды. Һәм анда журналның яртысы ул нәкъ менә шушы яңа
әсәрләргә, яшь язучыларның шигырьләренә, кечкенә генә кыска гына хикәяләренә, парчаларына, повестьларына багышланган. Һәм без инде әлбәттә аны редакторлар аша, корректорлар аша үткәреп, аларны бераз шомартабыз, яхшыртабыз, ләкин артык кагылмаска тырышабыз, чөнки халык шул ук язучы, башлап язучы, бәлки ул аның иң беренче әсәридер. Ул икенчесендә, өченчесендә тагын килә, үзенең ничек камилләшкәнен, остарганын да күрә белергә тиеш. Әгәр дә ул әйтә икән, менә мин шушыннан башлап җибәрдем, минем төп башлангычым шушы Миллион татар журналы, әдәби марафон иде, әдәби сабантуй иде, дип алга таба безнең шушы журналда басылган авторлар арасында да киләчәктә безнең киләчәгебезнең язучылары, шагыйрьләре, драматурглары, әдипләре барлыкка килергә мөмкин. Киләчәктә без инде әдәби марафон аша киләчәк буын язучыларны да, шулай ук шагыйрьләрне дә тәрбиялибез дип ышанып калам. Шулай ук безнең әдәби марафон проекты быел һәм узган елдан башлап әйтсәк тә була, Билем радиосы ярдәме белән оештырыла башлады. Саба районында үткән икенче әдәби сабантуенда безнең бик матур тантаналы төстә Билем радиосын ачу булды. Анда инде Минтияр Шәриповичның шундый хәйр фатихасы белән аның ярдәмчесе Мурсия ханым әлегә аның хатын укып китте. Мәгариф министрлыгыннан, Мәдәният министрлыгыннан, Дәүләт советыннан, ягъни менә шундый шәхесләр белән бергә без шулай итеп ачып җибәрдек тантаналы төстә. Әлбәттә инде Саба район җирлегенең хакимияте бик зур ярдәм күрсәтте әлеге чараларда. Һәм бу Билем радиосы проекты Президентский фонд культурных инициатив, мәдәни инициативалар Президент фонды ярдәме белән тормышка гамәлгә ашырылды һәм ул бик матур итеп эшләп килә. Менә быел әдәби сабантуенда без инде Билем радиосының үзенең аерым мәйданчыгы булып, андагы алып баручылар шул хәннек үсеп, әдәби сабантуен алар белән берлектә гөрләттереп алып бардык. Менә инде кемнәр безнең апаста әдәби сабантуенда булдылар, алар безнең нинди талантлар үсеп чыкканын, нинди журналистлар, нинди алып баручылар үсеп чыкканын бөтәсен күрделәр. Алга таба без аларны бөтәсен ныгытырга җыенабыз. Хәзер вакытта безнең яңа конкурслар, яңа проектлар бөтенесе өстәлә бара. Әдәби марафон белән алар бөтенесе үрелгән. Безнең әле радио мәктәбе планлаштырыла һәм инде без бөтен республикабызда укучы яшьләрне шулай ук Билем радиосында практика яткан, монда зур талантлы, шундый легендалар булган шәхесләр, Фатабыйга Галимуллина, Инсаф Абдулла һәм башка шәхесләр дәресләре белән бергә үреп барып, без яңа яшь талантларны үстерергә телибез. Һәм әлбәттә бу яшьләр, бу киләчәк, аларның тел байлыгы ул әдәбиятта. Никадәр безнең төрле чаралар, бәйгеләр була, шул кадәр яхшырак. Алар бер-берсенә конкурент түгел. Алар бер-берсенә ярдәмче, алар бер-берсен ныгытучы. Әгәр дә конкуренция була икән, димәк алар бер-берсе белән камилләшә дигән сүз. Нинди яңа идеялар, яңа ниндидер сулыш кертеп бара һәрберсе. Гөл менә бу проектлар аша без камилләшә генә барабыз. Шуңа күрә безнең бу проектлар барысы да кирәк. Һәрберсе үз урынында. Бер укучы икесендә дә, өчесендә дә, дүртсендә дә, унысында да катнашырга мөмкин, берсендә генә дә катнашырга мөмкин. Әмма дә ләкин ул катнаша, аның практикасы булып, ул тагын да ныгый үсә. Шуңа күрә без мондый проектларның күп булуын, яхшы булуын, камил булуын һәм инде бу проектларда, конкурсларда катнашучылар саны да артканнан арта баруын телибез. Һәм катнашучылар саны булгачында ул конкуренция арта дигән сүз. Алар да камилрәк шигырь укыячаклар, камилрәк сөйләячәкләр, камилрәк язачаклар. Һәм китап укучылар саны, мондый шәхесләрнең күбрәк булуы ул безнең язучыларны да рухландыра. Китап укучылар саны күбрәк булган саен, безнең язучылар да тагын да рухланыбрак, тагын да ныграк, тагын да җәһәтрәк менә бу әсәрләрен язачаклар һәм халыкка тагын да якынрак булырга теләячәкләр. Шуңа күрә бу конкурслар һәр вакытта кирәк булып торсыннар, үссеннәр, ныгысыннар. Һәм инде без әлбәттә һәр кешенең кулына китап алып, үзенең тел байлыгын арттырып, үзенең дөнья карашын киңәйтеп, яңа дуслар табып, актив булып, ныклы рухлы булып үсүен телибез. Татнакны үстерү фондының Татарстан язучылар берлеге, Татарстан китап нәшрияты, Мәгариф министрлыгы, Мәдәният министрлыгы һәм башка шундый оешмалар, партнерларыбыз, меценатларыбызның ярдәме белән оештырылган конкурсларда актив катнашсыннар, үссеннәр, ныгысыннар һәм һәрберегезнең көн саен кулыгызда 5 генә минутка булса да китап булсын. Китап сезгә яңадан инде киләчәк юлны күрсәтер. Һәм инде әдәби марафон проекты менә шушы киләчәккә юл сайлауның бер өлеше.